Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәр барчагызга уңышлы эш көне телибез. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме. Бүген 14 апрель, чәршәмбе көн. Көнебезне ихлас эш гамәлләрдән һәм бары тик матур теләкләр әйтүдән башлыйк. Хәерле көн, Татарстан тапшыруы сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Талантлы балалар безнең киләчәгебез белән таныштыруын дәвам итә. Әле генә тыңлап узган безнең ил җырын бик максатчан, сәләтле һәм гаҗәеп чибәр кыз Наилә Славина башкарды. Күптән түгел Наилә Мәскәү шәһәрендә узган Мини-Мисс Россия 2021 бәйгесендә гран-прига ия булды. Күз алдына китерәсезме? Наилә бөтен Россия буенча иң дип табылды. Менә шундый талантлы кызыбызны сез дә күрегезче. Наилә, сәлам. Исәнмесез? Бик шатбыз сине студиябызда күрергә. Әйе. Үзең дә менә исемең дә шундый матур синең, Наилә. Ә мәгънәсен беләсеңме исемеңнең? Әйе, Наилә ул бүләк һәм уңышка ирешүче. Бу исемне миңа әтием кушкан. Димәк, син бик максатчан кыз, шулаймы? Әйе, әтием һәм әнием миңа кечкенәдән бик зур максатлар куярга, тырышырга өйрәтә. Якын арада мин беренче каналда барган «Голос дети» проектында катнашырга телим. Димәк, инде без сиңа бөтен тамашачыларыбыз белән җан атып торачакбыз һәм әлбәттә уңышлар телибез сиңа, Наилә. Рәхмәт. Менә без инде тапшыру башында әйттек, күптән түгел син Мәскәүдә узган Мини-Мисс Россия бәйгесендә гран-прига ия булдың. Анда сезнең бик күп балалар катнашты, Россия буенча 55 баланы сайлап алганнар дигән шундый мәгълүмат бар бездә, һәм син алар арасында иң дип табылгансың. Менә шундый зур бәйгедә катнашу куркытмадымы сине? Курку булмады, әмма әзрәк дулкынландым. Мин бит даими шундый конкурсларда катнашам. Мисал өчен, апрель аенда Мәскәүдә узган «Твой голос» конкурсында катнашып, икенче урын алып кайттым. Бу конкурс бик көчле иде. Тагын Шаян ТВда узган «Сәйлән» проектында җиңдем. Узган елны Мини-Мисс Татарстан бәйгесендә Мини-Мисс Казан титулын алдым һәм Мини-Мисс Талант номинациясендә җиңдем. Карале, никадәр исем, никадәр дәрәҗә. Менә синең тажыңа карап утырам әле. Шундый матур, миңа да кирәк шундый таж. Бик матур күрдәсең, Наилә, субханалла. Син бик матур җырлыйсың һәм фортепианода да уйныйсың, әйеме? Әйе. Моннан кала тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Аеруча мин татар җырларын җырларга яратам. Мин биим, татар һәм инглиз телләрен камилләштерәм, МТКИЦ моделләр мәктәбенә йөрим, телевидениедә балалы солянка тапшыруын алып барам. Мәктәбем исеменнән төрле конкурсларда катнашам. Иң мөһиме, яраткан бер туган энекәшләрем Данияр белән Әскәрне тәрбияләүдә катнашам. Афәрин. Карале, менә көн туа һәм син никадәр күп эш башкарасың. Искиткеч. Һәм әйдә, менә шушы урында син башкарган бер матур җырны тыңлап китик, ярыймы? Ярар.
Ай, нинди матур җыр. Наилә, үскәч кем булырга хыялланасың? Минем гаиләдә табиблар һәм музыкантлар күп. Табиб һөнәре миңа бик ошый, ләкин бүгенге көндә мин иҗатка бик тартылам һәм артист булырга хыялланам. Теләкләрең тормышка ашсын, Наилә, без сиңа зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Әйдә әле истәлеккә бер фото ясыйк, ярыймы? Бу фотоны социаль челтәрләргә урнаштырган арада йолдызлы Instagram сәхифәсен карыйк. Сезне йолдызлы Instagram сәламли. Техниканың алга китешенә чикләр юк. Президент Рөстәм Миңнеханов виртуаль нефть чыгару җайланмасының көчен сынап карый. Если это будет авария, она даст ошибку. То есть можно, например, снизу опустить, на втором кресле человек сейчас занимается, например, тем, что Мәҗлескә кунак каршы алуга бик ныклап хәзерләнәләр гадәттә. Ә киләсе язмада кунак көтә-көтә бии башлаганнар. Шуңа да 10 меңгә якын карау җыйган. Татар эстрадасы легендасы Салават Фәтхетдиновның тормыш иптәше Ләйсән ханымның җырлаганын ишеткәнебез бар инде. Әле якыннан танышсаң, музыка уен коралларында да уйнаганы ачыклана икән. 24 меңнән артык карау җыйган. Ни диясең, булганнан бар да була. Сез Ләйсән апаның фортепианда уйнаганын беләдегезме? Артистларны сәхнәдә күрергә яләнгән инде без. Тик шулай да сәхнә арты һәр вакыт кызыксыну уята. Җырчы Иркә чыгыш ясар алдыннан үз төркеме белән ничек репетиция ясаганын карап китик. Безнең кебек кызыксынучылар саны 6 меңнән артып киткән. Киләсе клипка сокланучылар саны да 4 меңгә якын. Рафил һәм Илмира Җәләлиевларның яңа җырлары дөнья күрә. Янәшәндә булыйм мин, бәхетләрем икән син. Алданам син өчен. Тормышыбыз бар яктан да килешле булсын. Сезнең белән мин Алия Саубулашам. Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Халкыбызның тарихын өйрәнү, рухи һәм мәдәни кыйммәтләрен саклау һәм үстерү мәктәп яшеннән алып барылырга тиеш. Шушы максаттан чыгып, Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасы 9-10, 11 сыйныф укучылары арасында, искәртеп әйтү кирәк, кызлар арасында Ак Калфак премиясына бәйге уздыра. Бәйге шартлары һәм аның нечкәлекләре турында бүгенге кунагыбыз Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова сөйләр. Кадрия ханым, исәнмесез, хәерле батыр көннәр сезгә. Исәнмесез. Бик шатбыз сезне янәдән студиябызда күрергә. Хәтерләсәк, 2018 елда Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы тәүге тапкыр Ак Калфак премиясына бәйге уздырырга кирәк дигән фикергә килде. Һәм анда 9-10, 11 сыйныф укучылары, кызлар дип әйтергә кирәк, монда искәртеп әйтергә кирәк, катнаша алды. Һәм шул вакытта сез бер фикер җиткергән идегез. Әгәр дә бу башлангыч уңышлы дип табылса, без инде аны Татарстаннан, аннан инде Россия төбәкләрендә җәелдерергә дип уйлыйбыз дип. Аңлавыбызча, бу башлангыч уңышлы дип табылган, шулаймы? Әйе. Бу чынлап та Казан шәһәре буенча гына үткәрелгән бәйге бик уңышлы дип табылды һәм аны инде без регионнарга җәелдердек. Һәм инде хәзер бөтен Россия Ак Калфак укучы кызлар премиясе бәйгесе дип йөртелә бу. Һәм бик үсештә бу бәйгебез хәзер. Чөнки менә узган елларда нинди чор булуына карамастан безнең 100гә якын 92 кызыбыз катнашты. Һәм инде без бәйгеләребезне берсендә туктатмадык.
башладык. Алар ничек барган, шулай барды безнең. Чөнки хәзер мөмкинлекләре бик күп. IT технологиялар аша горизонталь формада үз җыйнау дигән әйбер килеп керде бит хәзер. Менә шуның ярдәме белән без кызларыбызны һәрберсен җыеп, алар белән аралашып, аларны сынап карап, менә ничек кирәк безгә бәйгенең барышы ничек булырга тиеш, шулай алып бардык та. Менә быелгысы безнең инде бик күп катнашучы, хәтта мин әле санын да әйтә алмыйм, чөнки беренче турдан үтеп инде алар төрле регионнардан, төрле районнардан безгә хәзер эшләр килде. Менә эшләр дигәннән безнең бит башта алар язмыш җибәрәләр. Алар иншалар язалар. Һәм иншаны да менә быел тел елы безнең, дуслык елы, бердәмлек елы. Һәм иншалар безнең шуңа бәйле. Бик тә матур иншалар килде. Без хәзер аннан соң алар үзләренең җиңүләре турында грамоталарын, рәхмәт хатларын төрле юнәлеш буенча оннан да артык булмаганны. Чөнки бик күп аларның алар, оннан да артык булмаганны җибәрергә кушабыз. Алар безнең җыелды. Ул бик күп. Һәм инде безнең беренче турга йомак ясалды. Хәзер без киләсе атнада икенче турны башлыйбыз. Менә шул килгән кызларыбызның эшләреннән без сайлап алабыз. Сайлап алабыз да һәм билгеле сан калганнан соң алар белән инде Zoom аша элемтәгә керәбез. Һәм аның аша элемтәгә кергәч кызларыбыз белән сөйләшкәч, фикерләшкәч, аралашканнан соң аларны инде без Казанга чакырабыз. Аларга төп бүләк безнең күчмә утырышлар була, Аккалфаклыларның. Мамадыш районында була 3 көнлек җәй көне. Ул безнең 150 хатын кызыбыз бөтен дөнья буенча җыела. Шунда безнең бу кызларыбыз кунаклар булып катнашачаклар. Ягъни делегатлар булачаклар. Чынында бик кызыктырып сөйләдегез. Әйтәм бит, үзем дә уйлап куйдым әле ни өчен мин менә шу мәктәп укучысы түгел икән дип. Кыдрия ханым, менә әлбәттә инде бәйге хәзер инде икенче турга килеп җиткәнсез. Менә шушы бәйге турында беренче тапкыр ишетүчеләр бардыр безнең әйме, аларга тулы мәгълүмат кайдан алып була? Аларга тулы мәгълүматны без җибәрәбез. Һәрбер җирлекнең Аккалфак оешмасы җитәкчеләре бар безнең. Регионнарда да, чит илләрдә дә бар, районнарда да бар. Без бәйгенең нигезләмәсен шунда җибәрәбез. Һәм алар аша ул безнең таратыла. Кадрия ханым, менә сез үзегез нәрсәләр киңәш итер идегез менә шушы Аккалфак премиясына дәва кылучы кызларыбызга? Иң беренче үзең булып калу. Ихлас булып калу. Һәм менә иншаларында үзең язу. Безнең күбрәк җиңәсе килә бит инде укытучыларның да, әниләрнең дә җиңәсе килә, әтиләрнең дә җиңдерәсе килә балабызны. Өлкәннәр фикере белән балалар фикере аерыла. Бу үзләре язалар икән, ул иншалар әллә каян алар язганы беленеп тора. Укытучы яза икән, ал язган. Ягъни интернет аша күчерә икән бала, аныкы да аерылып тора. Чөнки ул аның фикере түгел. Ул яшьне бит инде без узган, ул яшьне. Ул яшьтә ничек фикерләгәнне безне беләбез. 6 яшьтә ничек фикер йөрткәнне безне беләбез. Шуңа күрә ул безгә шундук аерылып тора. Һәм иншалар язганда аның башы булырга тиеш, урта өлеше, төп өлеше булырга тиеш, йомгаклау булырга тиеш. Каян нинди шигырьләр генә күчереп язу түгел, шуны бер нинди бәйләнеш булмаган менә шушы иншалар аларга игътибар итсеннәр иде. Һәм баланың киенүенә. Без бит инде Аккалфаклар оештырганбыз икән, Татар конгрессы оештырган икән, анда бит инде менә күтәртмә якалар. Кайсы өлешләр ябылырга тиеш. Һәм шул максат белән без аны эшлибез дә бит инде. Бала ничек киенеп күренә безгә дип. Аның калфагы да туры киелгән булырга тиеш, күтәртмә якалы, озын җиңле күлмәге дә булырга тиеш. Бала үзен белә исәнләшә дә белергә тиеш, матур итеп елмая да белергә тиеш. Менә бөтен яклардан без карыйбыз. Безнең бит жюри нинди жюри? Жюри безнең бик кызыклы. Чөнки менә беренче, икенче, өченче елда җиңгән безнең гран-при ияләре, жюри әгъзалары. Һәм алардагы фикерләр һәм үзләре вакытында ничек булган, һәм таләпне шулай итеп китереп куялар алар. Чөнки без бит инде менә алар монда килгәч, язучылар берлегенең Тукай клубы бар. Без шунда җыябыз. Жюри әгъзалары утыра, кызларыбыз чыгып безнең нинди һөнәргә осталыкларын алар бәйләп тә күрсәтәләр, алар шигеп тә күрсәтәләр, алар җырлап та күрсәтәләр, биеп тә, пианинода уйнап та күрсәтәләр. Менә нинди сәләтләре, сәләтне без концерт номерларына карамыйбыз.
бала сәләте ягыннан, аны гореф-гадәтләрнең үтәлеше, аларның гаиләләрендә ничек куелган. Бөтенесе буенча алар имтихан тоталар. Барысын карыйсыз, әлбәттә инде бәялисез. Чынлап та менә шушы Ак калфак премиясына дәгъва кылучыларга без зурдан-зур уңышлар теләп калабыз, Кадрия ханым, һәм сезгә шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Телевидениегә дә миңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки кызыксынасыз, милләт язмышы менә сезнең телевидениедә ачык чагылыш таба. Менә шул кимәлдә эшләүегез өчен бик зур рәхмәт. Чөнки милләтнең язмышы ул барыбызның да кулда. Һәр кеше үз юнәлеше белән алып барырга тиеш. Онысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Шакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кызыксынуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Афәрин сезгә. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бер-беребезгә мәрхәмәтле булыйк дигән теләктә сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз.